Зилапай, сәмсіз? Xeyirli irtəyə Mihal. Min. Зилапай, дәңіз бұл видео қысаларындағына сен деп сөйлешік әлі. Әйдә. Кішінің кім екенін аңлар үшін неше минут жетер? Қай вақыт бір ғұмырда жетмеске мүмкін. Нәрсе ол махаббат? Ихласлылық. Хиянетні ғафу ете алыр едің ме? Юк, бір қашында юк. Ертең шейден башланамы, әлі судан мы? Судан. Білгіштен бойынша сен кім? Социолог. Тұрмыштан нендей рөллер башқарасың? Күп түрлі роллер. Ой, олар күп. Қазір әйтем. Қазір сөйлейм. Ол әне, ол мұхарир, ол қыз, ол әне болды ма? Әне болды. Әне екі тапқыр. Мен бик тырышам, әйбәт әне болырға вақытым жетмей, шуға күрә әне ролін күпіртірге тілейм, әмі дәлі екен. Мен мұхарир, әне, ой, yok. Кім әлі мен яңынан сөйлегелі? Әйтіңіз. Нешік сөйлейбіз? Яңадан бұл ролі бір әмсіға жауа бір ақылы етіп. Нендей роллеріне башқарасыз тұрмышта? Маска. Қайтам. Мен әне, мұхарир, мен дус, тағын жетекші. Хәм тағын көп түрлі рөлдер. Башқа тұрмайды. Қазір бошыңдан не жер ойнай? Понятно будет. О, рахмет, Йосын. Я не журналым, короче. Уже не попсовый. Найдегі сені хотя бы бір юлан? Yok. Русша ма, татарша ма? Русша. Иванушки Интернешнл. Yok, журналым. Құлақтарыңызды сақлайым. Өзіңді 5 сөз білән тасырлалі, сыйфатлалі. 5 сөз білән зирек, қию, мотор, шын, ихлас. Ең қиын шақта кім білән кеңешлешесің? Әне білән, әне менің достым. Китап оқырға уақытың бар ма? Бар. Юлда ішке келгенде 20 минут, һәм кеткенде 20 минут, һәм ол көлемде атнасына бір китап келіп шыға. Ого, қазір сен ненде китапта? Қазір мен китапта менеджмент бойынша китап оқимын. Ләкин соңғы китап оқыған китап бүгін мен оқымадым. Соңғы оқыған китабым ол менің Сутеевның әкиетлерін кеше қызыма оқыдым. Анда әйбір турында иде. Нәрсәлі ол? Әкиетлер нәрсе турында? Карандаш һәм әтәш турында. Әтәш буялмыйша қалған. Һәм ол карандашлар эзләп барған. Анда бик қызық әкиет оқып қара. Әгер супер күш сайлау мөмкинлеге болса, нендені тілер едің өзіңе? Бір юлы 5 жерде болу. Нәрсе мөһимрәк дип саныйсың, сәләтме, әллә тырышлыкмы? Мен икесе дә булырга дип тиеш дип уйлыйм. Әгәр андый кешеләр сирәк әлбәттә. Янымда сәләтлеләр, үзем тырышлык белән алам. Сине ничек чыгырдан чыгарып була? Бәлки мөгаен ул әйткән сүзеңдә тормасаң, менә бу минем ачуымны бик чыгара инде. Әйткән сенкән эшләй алмыйсың икән шыпырт кына йөр. Кыш бабайга ышанасыңмы? Ышанам, чын күңелдән. Чын күңелдән ышанам һәм ышанмаган кешеләргә аптырыйм. Ничек инде мугҗизага ышанмыйча яшәп була? Бу яңа ел өчен исемлек төзедеңме, теләкләр исемлеге? Мин кабул итеп алдым кызымнан исемлек. Һәм минем иң зур теләгем ул исемлекне тормышка ашыру. Зурмы исемлек? 5 пункт, берсе 5 мең. Уенчыклар, төрле күлмәкләр. Үзеңнең исемлегең бармы? Аның тормыш хыялларын тормышка ашыра алсам, мин бәхетле бүгенге көндә. Демәк, синең исемлегең ул аның исемлеге. Минем исемлегем елга 1 туган көнгә төзелә. Минем 0-га калам да мин. Һәм таратам исемлегемне. Ул да зур була.
Әйдә хәзер китап белән юрап алыйк әле. О, әйдә, угаташ. Ага. Теләсә кайсы битне ач һәм аны тасвирларга аңлатырга тырыш, үзеңнең тормышың белән бәйләп. Әйдә. Хоп. Сагышлы җыр. Җанкай китте шәшкегә, батып үлде. Алdım başım яшкигә. Әйдә башка шигырь. Сагышлы җыр. Ярар, хәзер. Ашыгы имеш. Без аны позитив дип караган идек әле. Так, яр. Син кирип ямләп баккан бакчамның, бар төшендә нур калдырганмы җаның? Һәр чәчәге сорый. Кая китте ул? Ханиясе безнең моңсу бустанның. Ниемсез шигырьләр ягәнеңә. Радиф абый шундый матур шигырьләр яза иде бит. Укый белмим. Шуңа күрә, әйе. Нинди телне өйрәнер идең? Итальян телен. Чөнки Италиягә барырга җыенам. Әйе. Ул әлбәттә коронавирус биткәннән ул быел булырга тиеш иде. Бу минем хыялым. Көне буе тәмле паста ашап, кояшта кызынып ятырга. Итальян егетләре белән. Яхшы хыял. Әйе, рәхмәт. Кайсыларын беләсең нинди телләрне? Татарча, русча һәм инглизчә. Иң файдалы ризык нәрсә икән? Су. Су. Судан файдалысын белмим. Таныш булмаган кешегә шалтыратыр алдыннан репетиция ясыйсыңмы? Бер кайчан да юк. Турыдан-туры шалтыратасың. Һәр вакытта да. Кемгә генә булмасын, баламы ул, министр урынбасарымы, телефоны бар икән, димәк мин шалтыратам. Нәрсә уйлыйсын, сөйләгән вакытта хәл итәм. Әйдә хәзер фотосурәтләрдә кем икән белеп карыйк О, әле. әйдә, мин яратам бу уенны. Бу Бакый Урманчы. Ул язылган Бакый Урманчы дип. Ә менә бу абыйны мин белмим. Ул Дәрҗәмановка охшаган, ләкин ул түгел ахры. Мин моны белмим, менә бу Бакыйны таныдым. Бу Хәсән Туфан. Бу апалар, абыйларны шулай ук танымадым. Туфанны таныдым. Мөгаен ул укучылардыр. Бәлки берәр укучылар белән очрашудыр. О, бу безнең Казаныбызның элекеге мэры Камил абый Исхаков. Бу Сәйдәш. Салих Сәйдәш. Битте. Менә бу абыйны гына белмәдем. Кем ул дуслар? Карагыз әле. Менә монсы. Комментарийларга Менә монда күрәсезме? Танымадым. Алга таба синең өчен нәрсә ул дуслык? Тугрылык. Әтиеңнең иң әйбәт сыйфаты нинди? Алардан шундый күп. Берсе менә үзеңә иң якын булганы. Үз-үзенә ышана һәм башына нәрсә килә, шул идеяны тормышка ашыра. Кайчандыр Салават күперендә, сәхнә журналында, хәтта мин дә бәлки идея гына булганмындыр, һәм без Аллага шөкер барыбыз да тормышта. Әйбәт проектлар. Кайчан ахыргы тапкыр көлгән идең? Әле генә Син нәрсә өчен язмышка рәхмәтле? гаиләм өчен, дусларым өчен, эшем өчен, тормышым өчен, бүгенге көн өчен, бөтен өчен мин рәхмәт әйтеп башлыйм көнемне һәм рәхмәт әйтеп бетерәм. Без сиңа бу видеода төшкәнең өчен рәхмәтле. Рәхмәт. Шәп, рәхмәт, сәлам.